Алексеевский районындағы Родина хужалығында 1340 баш малға исәпләнгән сөт комплексы ачылды. Презентацияға вице-премьер Татарстан Республикасы ауыл хужалығы һәм азык-төлек министрлыгы башлыгы Марат Жаббаров та килгән иде. Моннан тыш урып җыюга бәйле агымдагы вазгыять турында да фикер алыштылар. Комплекс негізіне бірінші ташны 3 ел элек салалар. Заказ берушіден төп шартлар комплекс сыйфатлы һәм заманча булырга тиеш. Аны торгызуга Киров өлкәсеннән күптәнге һәм ышанычлы хезмәттәшләре Рәшит Халиуллинның командасы алына. Ул терлекчелек өлкәсендә галим дә, төзүче дә. Чистое молоко можно достигать качества молока только вот в таких современных комплексах. Мы много строили в Кировской области, работали Кировским молочным комбинатом, там очень много строили ферм. Уже все стремятся строить такие комплексы, чтобы получать чистые продукты для населения, чтобы население было здоровым. Комплекс 1340 баш ире мөгезле терлеккә исәпләнгән. Аларның 1000-е савым сыерлары. Хуҗалыкта сөт савымы арту турыдан-туры югары технологияле сыер саву процессы һәм һәр сыерның уңайлы шартларда туруы белән бәйле. Төп залда карусель сау җайланмасы әзер. Анда бер үк вакытта машина белән сыер сауының 3 квалификацияле операторы хезмәт күрсәтә. Беренче этабында 600 баш сыер безнең саулачак. 19 елда без бу строительствоны башладык. Хәзер 22 елда тәмамладык инде. Монарда гына тукталырга тиеш түгел, ә именно бөтен комплексны сабытрыга тиешбез. Показатели по валу молодой составили 215 942 кг. Яңа комплексны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры башлыгы катнашында тантаналы рәвештә ачтылар. Марат Жаббаров заманча проектны югары бәяләде. Фермаларны карады һәм район башлыгы белән ылыслы аллея утыртуда катнашты. Бик яхшы итеп яңа технологиялар, яңа требования белән эшләнгән, современное оборудование бар, кешеләре, специалистлары, аутсорсинг компаниялар ашату буенча, хайванны үстерү буенча бүген Родина колхозы безнең районда гына түгел, республикада да иң зур показательләр белән эшләтергән хуҗалык. Безнең республикада 20 комплекс булай төзелеп килә. Бу комплексның файдасын без дә хуҗалык рәисләре дә аны күрәләр. Фырсаттан файдаланып, Марат Жаббаров хуҗалык җитәкчеләре һәм җирлек башлыклары белән аграр эшләр турында да аралашты. Уңышны җыю темплары, ташламалы ягулык, сөт савы динамикасы, республика программаларында катнашу. Гомум республика аграр рейтингында район 5-нче урынга күтәрелгән. Министр авыл халкына әлеге урынны саклап, яңа үрләр яулауын теләп калды. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.